Чирата хәдис Ан Әби Хурайрата. Кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, "Ма раайту мисла нари нама харибуха, ва ла мисла аль-джаннати нама талибуха." Абу Хурайра хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, "Мин ди, Мин ди ут шикелле, ягъни җәһәннәм шикелле нәрсә күрмәдем ди. Җәһәннәмгә тиң булган нәрсә, ягъни шушы җәһәннәмнең зәһәрлеге, авырлыгы, явызлыгы. Шуңа тиң булган нәрсә күрмәдем ди, ләкин шуңа да карамастан шушы уттан качучы йоклый ди. Шуңа да карамастан, шушы уттан качучы йоклый. Һәм пәйгамбәребез дәвам итә. Һәм мин җәннәт төсле бер нәрсә дә күрмәдем ди. Мин җәннәт төсле бер нәрсә дә күрмәдем. Ягъни шушы җәннәтнең гүзәллеге, матурлыгы, аның төсле бер нәрсә күрмәдем ди. Ләкин шуңа да карамастан, шушы җәннәтне теләүче йоклый. Шушы җәннәтне теләүче йоклый. Хәзер аңлатам. Әгәр бүгенге көндә берәр, мәсәлән, берәр йортта хәзер менә 5 минуттан бу йорт янып бетәчәк. Бу йорт янып бетәчәк һәм йортта булган бар нәрсә дә янып бетәчәк дисә, бу йортта бер кеше калыр идеме? Калыр идеме? Юк, бер кеше калмас иде. Бер кеше калмас, ягъни бу акылга сыймый, кем калсын анда бу йорт яна дигәч. Ләкин, ләкин безгә килде пәйгамбәребез Аллаһ субхана тәгалә үзенең китабы белән, үзенең илчесе аркылы безне кисәтте шушы утның зәһәрлеген. Шушы җәһәннәмнең газапларын, хәтта нинди газап буласы турында да язылган. Ләкин шуңа карамастан, шушы уттан сакланучы, ягъни шушы утка керергә теләмәүче кешенең йоклавы. Кешенең йоклавы бу, бу безнең турында сүз бара, мөселманнар турында сүз бара. Әйе, без бу хәдисләрне беләбез. Әйе, без беләбез утның зәх, утның зәһәр икәнен, җәһәннәмнең зәһәр икәнен, ләкин шуңа карамастан без гөнаһлар эшлибез. Шуңа карамастан без йоклыйбыз, шушы уттан сакланыр өчен гамәлләр кылмыйбыз. Субханаллах, килә хәдисләрдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта кабер газабы. Игътибар итегез, кабер газабы. Шушы кабер газабында менә бит бүген кешеләр үлгән. Күп кеше үлгән бит, алар инде кабердә, барзах тормышында һәм аларның кайберләре җазада, газапта, кайберләре рәхәтлектә, ягъни аларның яткан урыннары җәһәннәм бакчаларыннан бер бакча. Ләкин газапта булганнарының кычкырган тавышларын бу дөньяда җеннәрдән һәм кешеләрдән кала бар нәрсә дә ишетә. Җеннәрдән һәм кешеләрдән кала бар нәрсә дә ишетелә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр Әгәр шушы кабер әһелләренең газабын кешеләр ишетсә иде бу дөньяда, алар үзләрен туганнарын җирли алмаслар иде. Әгәр ул кабер газабында булган кешенең газаптан кычкырган тавышын ишетсә, ул үзенең туганын күмә алмас иде җир. Җирли алмас иде, җиргә күмеп куя алмас иде. Я инде акылдан языр иде. Я инде акылдан языр иде. Шуңа күрә шушы хәдисләрне белә торып, Шушы буласы газап, кеше соралачак үзенең гамәлләре турында. Һәм инде шуңа да карамастан, кешенең йоклавы, кешенең йоклавы, шу уттан үзен сакларга тырышмавы. Һәм шулай ук җәннәт турында. Күпме без бу кешенең белән матур хәдисләр алдык. Ул җәннәтнең матурлыгы, ул җәннәтнең гүзәллеге. Әйттек, җәннәттәге бер камчы сыерлык урын бу дөнья һәм бу дөньяда булган бар нәрсәдән дә хәерлерәк. Ләкин шуңа карамастан без бу хәдисләрне беләбез, йоклыйбыз. Шушы җәннәткә ашыкмыйбыз, гамәлләр кылмыйбыз, намазлар укымыйбыз, уразалар тотмыйбыз, садакалар бирмибез һәм башка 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 гыйбадәтләр. Шуны белә торып шуңа ашкынмыйбыз. Шуны белә торып шуңа ашкынмыйбыз. Аллаһу алям.